Исәнмесез. Мин үзем Фиразия исемле булам. Чүпрәле районы Мунчәли авылыннан. Фиразия апа, без бүген нәрсә пешерәбез сезнең белән? Без бүген балан кесәле пешерергә уйладык әле. Ул инде минем бик яраткан ризыгым һәм мин аны бик яратып эшлим, бик тәмле итеп пешерәм. Балан кесәлен ясар өчен кирәк булган ризыклар. Менә ярты литр җылы су алабыз, он алабыз 300 грамм, менә арыш оны кирәк обязательно, иләгән булсын, әгәр иләмәгән булса, төерле булачак. Кирәк була шикәр комы, шикәр комын алабыз 100 грамм. Һәм инде иң төп ризыгыбыз монда балан үзе. Бу якларда аны малан дип йөртәләр инде. Баланны алабыз 300 грамм. Иң беренче эш итеп, оныбызны салабыз җылы суыбызга. Элек-электән бөтен балан кесәлләре элек-электән пешерелгән, аны кул белән эшләгәннәр. Ә хәзер моны яхшы гына итеп бу тугларга кирәк, бутарга бернинди дә төере калмаска тиеш. Озак эшләнелә торган эш булса аның. Ә камыр инде булырга тиеш коймак камыры кебек сыегы. Менә безнең төп массабыз әзер булды. Хәзер шушы массага кушабыз шикәр комын. Шикәр комын кушабыз да һәм шунда ук төп ризыгыбыз баланны салабыз. Һәм яхшы гына итеп тагын болгатабыз. Баланы да кушылып бетсен. Бик яхшы итеп кенә кушылып бетәргә тиеш. Менә шулай итеп әзер массаны чуенга салабыз һәм аны духовкага тыгабыз. Ә элеккеләр инде, без кечкенә вакытта, ә безнең әниләр балан кесәлен пичтә пешерәләр иде. Кич белән пичне яхшы гына ягып куялар да, иртәнгә кадәр тыгып куялар иде балан кесәлен. Иртә белән бик тәмле кесәлне алып безгә ашаталар иде. Балан кесәлебезне менә хәзер духовкага тыктык. Аны иң зур утка куябыз башта, көчле утка, һәм кайнау керә башлагач, карап торырга кирәк, бик игътибарлы булырга кирәк. Аны кайнар утта тотарга ярамый, баланнары шартлый. Аннан соң иң сүрән утына куеп, 3 сәгать тотарга кирәк духовкада. Кесәлебез әзер булды. Хәзер әкрен генә аны пичтән алабыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тәмле балан кесәлебез әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын, исән-сау яшәгез. Бу ризыкны безнең якларда төрле бәйрәмнәргә куялар. Юбилейларда, төрле кичәләргә, каз суйганда, үрдәк суйганда, кая булса да, бөтен кеше моны яратып ашый. Бу үзе инде ипи белән булгач, аны бер нәрсәсез ашарга, чәй белән дә эчәләр, чөнки ул баллы ризык. Бисмиллаһ. Бик тәмле булган. Бер моң булып тирә-якта.